Исәнмесез минем кадерле нәни дусларым. Әтиәниләр, әби бабайлар, миннән дә сезгә күптин күп шук сәлам. Әкиятебезне башлыйбыз. Тик кара әле. Анда Айгөл кызым килмәгән түгелме соң? Айдар да күренми. Әнә Чулпан килгән, ул тыңлый, күрәм. Газиз белән Илһам да утыралар. Рәхмәт төшкерләре. Шулай итеп, алдакчы белән бай турында әкият сөйлимен сезгә. Борын заманда бер алдакчы кеше яшәгән. Бөтенесен дә алдалап йөргәнгә, аңа Алдар дип исем кушканнар. Әлеге Алдардан ерак түгел, үзен бик акыллыга санап йөргән бер бай яшәгән. Шул Алдарга очратсам, бер дә алдатмас идем әле. Бер вакыт бу кеше барганда күрә, әлеге Алдар юл буенда үсеп утырган кәкре каенны терәтеп тора имеш. Һәм юлыннан туктап сораган. Дус, сине бөтен кешене дә алды диләр. Алдарга бик таста диләр. Яле, менә мине алдап кар әле. Алды алырсың микән мине? Нишләп алдамаска? Әлбәттә алды алам. Тик Алдар идем дә, Алдар капчыгым өйдә онтылып калган. Бу кеше үзенең уяулыгына ышанып Алдарга әйткән. Бар, иңнән шул капчыгыңны алып кил. Мин менә монда көтеп торырмын. Бар, сиңа әйтәм бит. Иңнән Алдар капчыгыңны алып кил, мин монда көтеп торырмын дим. Бик теләп кайтып Алдар капчыгымны алып килер идем дә. Менә бу кайын авар дип, аны терәтеп торам. Барсана, тизрәк Алдар капчыгыңны алып килсәнә. Син килгәнче кайынны үзем терәтеп торам. Абау, кайының бигрәк авыр икән. Караны, мин килгәнче бер кая да китмә. Аударып минем агачымны әрәм итмә. Тагы ничек тотырга була? Булай да тора. Шул китүдән Алдар әйләнеп килмәгән, әлеге үзен акыллыга санап йөргән бай бүген дә кәкре каенны терәтеп тора ди. Әгәр дә юл буенда кәкре каенны терәтеп торган кешене күрсәгез, балалар, ул һичшиксез мин сөйләгән бай булыр. Ярар, кадерле нәни дусларым, шуның белән минем әкиятем тамам. Сезнең белән мин гадәттәгечә киләсе очрашуларга хәтле сау булышам.